Тоқтап сізге. Сіз бізге керек, шушы голос деген тапшыруыбыздың жюри әгзалары болып отырғызалы. Ярыймы бір 3 минут. Келештік маландыш. Тем более өң қарайсың енді. Біз біздің теге голос болмайны татарлаштырған варианты ол да болса тауыш телепроекті болacak. Һәм инде біздің алыштырғысыз шибәр генә жюри әгзасы бар. Ну шәшегез инде сезнең карарак, аны кысаррак Пелагеян орында, ярыймы? Біз теге Пелагеяны уйладык та инде теге татарлаштырып бетереп булмады, бирок гади генә Ландыш Пелагия. Ярыймы? Кул җавап алабыз. Ландыш Пелагия. Сәйдәш. Сез инде күп кенә яшь җегетләребезнең кумиры, кабатланмас Дима Билан урында утыра торган буласың. Син просто гади генә шулай ук инде Сәйдәш Билан. Вау, да, бара шулай. Вау. Нормально. Кеттек хәзер инде алга таба иң кызыгына. Җәмәгать барыгыз да беләсез, безнең анда инде жюри әгъзалары утыралар кожаный кәнәфиләрдә шулай бит. Кожаный кәнәфиләрдә кнопкасына китереп басасың, оп, кәнәфи бурыла да куя. Но безнең инде театрыбызның ана кадәрле хуты юк. Без барыбер да тырыштык. Эстестенный үзенчәлекле утыргычлар алып килдек. Сез кул чабып торыгыз. Хәзер мин алып чыгам, ярыймы? Әйдәгез. Тут бу специальный эшләнгән, үзең беләсең, под рубашку, под платье. Ярыймы? Сиңа килештек. Пиланмаса синеке, Сәйдәш, пилан, обязательно драматургия. Но беренче чиратта инде дә син менә үзеңнең 2 яшьтәге булган вакытларны искә төшереп, эштә булган барлык дугаларны укып, менә шушында утырып кара әле. Специально әзерләдек, синең размер менә туры килергә тиеш. Давай. Өйдәге шикелле утыр, курыкма, давай иде. Давай. Утыр, курыкма, аякларыңны суз, расслабься, всё. Только бик каты көчәнмә. Ярыймы? Тимер түгел үзең беләсең пластмас. Всё нормально. Да, сезнең телевизор күрсәтә бит әле монда да. Всё нормально. Андаш. Хәзер бер генә секунд, всё продумано, всё обдумано. Әз генә сабыр итегез, сез кул чаба торыгыз, хәзер эшлибез, ярыймы? Всё нормально. Мин барысын да беләм. Мин беләм бит инде, әйтәм, җойсызрак булырга. Һә, булай иттерәбез. Пелагея. Мин каплыйм, сез җайлап кына инде урнашасыз, ярыймы? Килештек. Давай менә шулай. Әбиләр шикелле бар. Менә хәзер җибәреп утырсаң да булайды, барбы исе чыкмый, нормально. Капладым, всё нормально. Да. Карасың менә. Молодцы. Хөрмәтле кунакларыбыз. Анда бит инде икәү генә түгел, шулай бит жюриясызлар. Мин булырмын инде Дмитрий Нагиевның җилдән туган малае. Айдар Нагиев, Нага. Аяк мин булырмын Айдар Аягов. Ярыймы? Әйдәгез. Сез әзер булсагыз, без әзер киттек. Тавыш телепроектын башлап җибәрәбез. Хәерле кечләр, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачыларыбыз. Рәмешләр юмор телевизиясе тәкъдим итә. Турыдан-туры эфирда Тавыш телепроекты. Һәм аның алыштырып салып баручысы мин Айдар Аягов. Кемнәр генә килми, кемнәр генә катнашмый инде безнең конкурсыбызда, телепроектыбызда. Бүген инде конкурсатларыбыз дилбегә буе чиратта басып торалар. Шуңа күрә озак кызып тормыйбыз. Тавыш телепроектын башлап җибәрәбез. Чакырсыбыз килә үзебезнең студиябызга иң беренче конкурсатыбызны. Аның исем фамилиясе безгә билгесез. Ул үзен бик яратып кына сәхнә псевдонимы белән Тушканчик дип йөртә. Каршылабыз беренче конкурсант Тушканчик. Every night in my dreams I feel you, I see you. Yeah, is my nice, yeah, love you. Why she is my
Леонардо Ди Каприо. Гауа. Жамағат бірінші конкурса тушканчик. Аминаға біздің Сәйдеш пилан бұрылды. Оланы өзінің группысына сойлады. Молодец! Амина шақырасымыз келе. Студиябызда екінші қонағымызда екінші конкурсат бек өзеншілікті жыршы. Бізде бұл қонақта Урам соғышы ветераны. Ол өзін бек яратып қана «Мальчик веселый пальчик» деп ерді. Қоршалабыз «Мальчик веселый пальчик». Ну чё сидим, чё не хлопаем, ё-моё? Давай, тизерек, давай, эфир бара, давай, тизерек, турдан тур эфир түсіремін, давай. Хлеборезку завали. Сейчас будет пучком, сейчас сделаем чуки-пуки, братан. Минета. Өзімнің яратқан стилімді, шампунь стилінде жүрлейм бүгін. Ненде стилі? Шампунь. Мен шампур деп ешеттім бір екен. Құлағыңны жу, ё-моё. Яратқан жыршым Филе Кохр репертуарынан жыр. Кем? Филе Кохр. Кемсің ол? Филус Кахиров. Все, давай. Песенка про лес. Мандайында сөздер бірікірет ұлы, сенға тамашашылары қол шаба, әм сенға Ландыш Пилагея бұрылды. Ол сені өзінің группысына сойлады. Молодец. А чё сен салқын шөлі? Менде салқын болсаң, газовай тем утра еще нормально. Сен еще салқын. А чё мы с тобой сейчас вместе будем заниматься, да? Конечно, Вообще, молодец. Классно, я люблю петь вообще. Да, молодец, все. Молодец. Эй, Жерлан, мне вообще шо, надо. Слышь, Баклан, а ты чё не повернулся, ё-моё? Давай, короче, не, да, турда эфир шел, давай, Сагара. Чё, проблем, что ли, захотел, Yok, все нормально было, давай. Я тебя запомнил, понял? Все, нормально, давай. Сагара, все, что с ней, эфир дансом, давай. Короче, я тебя найду. Давай. Голубой горшочек, блин. Kimler gine kelmeyi bizden konkursumuzda, kimler gine kelmeyi, kimler gine yoğaltmayı şulayı Hemen şu orunda o'zi bize Taoş teleproyektinin generalniy sponsori bilan tanıştırıga ruxsat etasiz. Taoş teleproyektinin generalniy sponsori ulda bo'lsa men. Ya'ni masalan meni Teplitsam. Ya'ni masalan meni Teplitsada o'satiran qiyarlar. Oydarning qiyarlari, Qozonda eng zo'rlari. Amenda şu orunda 3-nji konkursatımızın şakırasımız kele. Şolayık bek o'zinchalikli şahıs, bek o'zinchalikli. Qarshi olamiz 3-nji konkursant. Ketek! Rahmat. Men rap o'qiyman, rap. Yo. Bilmeyim alla ko'pga alla bek uzoqqa, oxiri menga unuta olmaman. To'dirg'achda akusherlar meni ko'rib, narsa bu deb oqayishib qolganin yo. Mana ol Taoş, mana ol Tatar jiri qo'yan boshladi, hurmatli do'stlar. Ana biz bu yigit bilan raqamlantirib bütün Tataristonni, bütün Boshqirdistonni, bütün Maskovni uch timindagina bitashamiz. Uch timindagina. Ko'proq. Men jindim misan ati? Конечно jingdim oğlum. Конечно jingdim. Bütün tomoshachi qo'shaba, bosib qo'shabingiz meni malaga bosib. Eng sho'r yaqzasi senga berildi. Eng sho'r yaqzasi.
Менің мұқтарым достар, Тауыш телепроектінің ақырында бек өзеншәлі сөздер білен бітіресі келе. Қазіргі заманда, қазіргі тұрмышта, эстрадамызға өрмелеп сахнаға мініп жырлайсыңыз келе екен. Жынлы құллы абзағыз болсын. Бірде болмаса, сумкың толық ақшам болсын. Енді бірде болмаса, атаңның қиярлары мұна қадар бұлырға тейіш. Жориларына бордым, давай бөлеклерін бер, ярай ма? Бүләк бар. Мә әтинеке. Мә қайтқаш ашарсың ба? Теплицадан. Бармады қонақларымыз енді зор алқышлар, Ландыш Пелагея. Хамені Сәйдеш Пелаг. Хамені өзімізді театрымызда истәлеклі бөлеклер тапшырабыз. Қасын бер, сәнәл мәлі, малатсы. Жамағат, қол шабылар алқышлар biraz атабыз, кейтер.